Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 25 июнь шәршәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авасы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радиоканалыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоğan НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммиты кысаларында оештырылган кичке аш вакытында АКШ лидеры Дональд Трамп белән очрашты. Анадолу агентлыгы хәбәр иткәнчә, Эрдоğan һәм Трамп НАТО саммиты кысаларында узган очрашуда региональ глобаль мәсьәләләр һәм ике яклы мөнәсәбәтләр турында сөйләште. Төркия илбашы АКШ дәүләт башлыгы Трамп тырышлыгы белән ирешелгән Израиль-Иран утны туктату килешүен хуплады. Газа геноцидына нокта кую, Русия белән Украина арасында диалог һәм даими урнаштыру кирәклеген әйтте. Эрдоğan АКШ белән энергетика, инвестиция һәм саклану өлкәләрендә хезмәттәшлек мөмкинлекләренә басым ясады. Мөнәсәбәтләрне үстерүнең 100 миллиард долларлык сәүдә максатына ирешүгә ярдәм итә алуын әйтте дип җиткерә Анадолу агентлыгы. Фәләстинле каршылык күрсәтү сугышчылары Газзада 7 Израиль оккупация гаскәрien үтергән. Израиль бу үлемнәрне раслады һәм Көньяк Газзадагы бәрелешләрдә бер офицер белән 6 гаскәринең гомерен югалтуын белдерде. Шул ук вакытта Газзадагы сәламәтлек саклау хезмәткәрләре күбесе азыклык ярдәме алырга тырышкан ким дигәндә 50 фәләстинленең кичә Израиль һөҗүмнәрендә һәлак булуын җиткерде. Израильнең Иран белән 12 көн дәвам иткән бәрелешләре ил икътисадына зур зыян китерде. Сугыш белән бәйле чыгымнар беренче атнада гына 5 миллиард доллардан артты. The Wall Street журнал хәбәренә караганда, Израиль һава саклану системаларының көнлек чыгымы 10 миллионнан 200 миллион долларга кадәр. Көндәлек хәрби чыгымнар күбесенчә һөҗүм операциялары сәбәпле 725 миллион долларга җитте. Белгечләр фикеренчә, икътисади проблемаларында исәпкә алганда гомуми зыян 20 миллиард долларга җитәргә мөмкин. 10 меңнән артык израильле үз йортларын ташлап киткән, 36 меңнән артык кеше компенсация таләп иткән. Бюджет дефициты үсә барган саен хөкүмәт чыгымнарны киметү, салымнарны арттыру яисә бурычка алу турында уйлый. Бу исә дәүләт бурычының сизелерлек артуына китерергә мөмкин. АКШ Газзада ярдәм таратучы бәхәсле гуманитар ярдәм оешмасына 30 миллион доллар бирә. Bir айлык операция һәм азык-төлек тарату пунктларында фәләстинлеләрнең үтерелүе кайбер АКШ рәсмиләре арасында җитди борчу тудырды. Вашингтон Газа гуманитар вакфын дипломатик буларак яклаган иде, ләкин бу АКШ хөкүмәтенең әлеге оешмага биргән беренче матди ярдәме. Газа гуманитар вакфы ярдәмнәрне Газзага илтү һәм имин төбәкләрдә тарату өчен АКШ логистик һәм хәрби ширкәтләрен куллана. АКШның Иранга һава һөҗүмнәреннән соң АКШ илбашы Дональд Трамп Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуга телефоннан шалтыратып АКШтан башка һөҗүм операциясе көтмәве кирәклеген белдергән. Ак йортның югары дәрәҗәле вәкаләтлесе белдергәнчә, Трамп Нетаньяхуга дипломатик шешелеш эзләргә кирәклеген җиткергән. 33 яшьлек демократик социалист Зохран Мамдани Нью-Йорк шәһәрендә Демократ партияның ал сайлауларында алга чыкты. Әгәр сайланса, ул шәһәрнең беренче мөселман мэры булачак. Элекеге губернатор Эндрю Кёмо җиңелүен таныды һәм бу Мамданины шәһәрнең тәүге мөселман мэры булырга тагын бер адым якынайтты. Мамдани аеруча трак кризисына һәм яшәү бәяләренең күтәрелүенә игътибар итеп сайлаучылар яклавын алды. Пакистан һәм Һиндстан саклану министрларының узган айда Кашмирдәге хәрби киеренкелектән соң беренче тапкыр очрашуы көтелә. Көньяк Азияның атом төш коралы көндәшләре Пакистан белән Һиндстан Көнчыгыш Кытайда оештырылучы 2 көнлек Шанхай хезмәттәшлек саммиты кысаларында очрашачак. Шәршәмбе көнне Циндао шәһәрендә башланачак бу җыелышны Кытай саклану министры адмирал Дун Цзюн җитәкләячәк. Кытай саклану министрлыгы белдергәнчә, бу чара бигрәк тә якын көнчыгышта региональ киеренкелекләр арткан вакытта уза. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз.
Global көч көрәшләре артында әз bilinүче, ләкин критик сугыш кыры бар, сирәк очрый торган элементлар. Бу металларны күбебез күрми, фәкать заманча тормыш һәм хәрби көчне билгеләүче технологияләр өчен ваз кичилмәс булып торалар. Смартфоннардан алып F-35 хәрби очкычның консервативлык системаларына кадәр сирәк очрый торган элементлар көч бирә. Ләкин Америка Кушма Штатларының технологик көченә һәм дөньяның иң зур саклану бюджетына карамастан, ил чынлыкта бу минералларның якынча 80%-ында көндәше Кытайга бәйле. Бу икътисади бәйлелек кенә түгел, шул ук вакытта стратегик зәгыйфлек тә. Киләсе елларда милли куркынычсызлык һәм тышкы сәясәткә шәкел бирәчәк. Бу программа TRT Global мәкаләләренә нигезләнеп әзерләнде. Сирәк очрый торган элементлар 17 металлдан торучы төркем, исемнәре неодим, тербий, празеодим һәм итрий һәм башкалар. Булар заманча технологияның мөһим элементлары булып тора. Исемнәрен сирәк ишетсәк тә, дөньяның кабыгында сирәк очрамый алар, ләкин җир астыннан чыгару эше буталчык, чыгымлы һәм тирә-як мөхитка зыян сала. Бу минераллар электрлы транспорт чараларындагы магнитлы моторга көч бирә, ракеталарга юнәлеш күрсәтә һәм медицина җиһазларының төп компоненты булып тора. Бер F-35 хәрби очкычы якынча 420 килограмм сирәк очрый торган элементтан тора. Җил турбиналары тонналарча неодим магниты куллана. Хәтта смартфоннарның экранында итрий һәм тербий бар. Сирәк очрый торган элементлар заманча дөньяның күренми торган, ләкин мөһим умырткасын тәшкил итә. Кытайның бу тармакта хакимият кыруы очраклы түгел. 1980 еллардан башлап Пекин җитәкчелеге сирәк очрый торган минераллар сәнәгате һәм эшләнмәләре аскырмасына зур инвестициялар кертеп стратегик адым ясады. Көнбатыш илләре зур чыгымнары һәм мөхитка зыяны аркасында үз җитештерүләрен киметте. 2000 еллар башында Кытай түбән хезмәт хаклары һәм иркен экология стандартлары ярдәмендә җитештерү үз кыйммәтләрен зур үлчәмдә төшерә алды. АКШ корылмаларын яба башлады һәм Кытай эшкә кереште. Без җитештерербез диде. Калган илләр дә Кытай җитештерә икән җитәр дип уйлады, ди товар белгече Джейсон Каплан. АКШ җитештерүдән чигенү белән Кытай сирәк очрый торган элементларны чыгару һәм эшкәртү форсатын бәяләде. Бу Пекин җитәкчелеге уңаена булды. Илләр АКШ урынына Кытайга бәйле хәлгә килде. Сирәк очрый торган элементларны эшкәртү токсик түгенте, радиоактив продуктлар һәм авыр металл кирлелекне тудыра. Ишке Монголия кебек төбәкләр бу барыштан җитди рәвештә экологик зыян күрде, елгалар пычранды, иген басулар харап булды. Гренландиядагы Кавина Филд ятмасы янында яшәүче инуитлар һәм АКШтагы Навахо һәм Апачи халыклары тирә-як мөхитнең бозылуы һәм мәдәни тәэсирләр мәсьәләсендә борчуларын җиткерде. Бу вазгыятьнең тәэсирләре киң кырлы. Кытай 2010 елда Япония белән барлыкка килгән дипломатик кризис вакытында сирәк очрый торган элементлар экспортын туктаткач, бу минераллар артында торучы көч турында ачык юллама ясады. Охшаш рәвештә 2025-тә Кытай электрлы транспорт чаралары, җил турбиналары һәм саклану технологияләре өчен әһәмиятле булган неодим һәм диспрозий кебек кайбер сирәк очрый торган элементлар экспортына контроль кертте. Rand Corporation'ның 2024 елга анализына күрә 90 көн генә дәвам итәчәк тәэмин итү чылбырын өзү АКШтагы саклану подрядчикларының 78%-ның җитештерү линияларын ябарга мәҗбүр калуына китерә ала. Бу вазгыять Вашингтон җитәкчелеге һәм берлектәш башкаларда сүрән салдырды. Дональд Трампның 2019 елда Гренландияны сатып алу мәсьәләсендәге бәхәсле тәкъдиме бу бәйләнештә тагын да мәгънәле хәл ала. Гренландияның Кавина Филд кебек җирләрдә зур сирәк очрый торган элемент резервлары бар һәм бу минераллар экологик борчулар аркасында туктатылганчы Кытай инвестицияләрен кире алган иде. Охшаш рәвештә Канаданың да сирәк очрый торган элементлары күп. Кытай канадалы тау сәнәгате ширкәтләренә керткән инвестицияләр АКШта бу мөһим материалларны Кытайның читтән контроль итә алачагы мәсьәләсендә борчулар тудырды.
Шуну сызыкларга тилейм. Тәэмин этүү шылбырынын критик һәм биринчи этаплары зур өлчөмдө Кытайда булса да, бу өлкө шул ук вакытта халыкара ширкетлер һәм оюнчулар белән тулган. Шул рәвешле илләр ара геосаясий көндәшлек булса да, эш дөньясы күзлегеннән карасак, бу шылбыр Кытай ичендә һәм читендә кытайлы һәм халыкара оюнчулар бергә уйнаган интеграль структура. Бу да геосаясий киеренкелекне бәхәсләрне тагын да ныклы нигезгә утырту җәһәтеннән мөһим нюанс. Калкыну һәм чыганак куллану өлкәсендә геосаясий эшче доцент Джули Клингер бу буталчыклыкка игътибарны җәлеп итә. Геосаясий сүзләргә карамастан, тәэмин итү шылбырының икенче бүлекләрендә Кытайда бәйле булган халыкара ширкетләр көчле рәвештә интеграцияләнгән. Бәйлелекне киметүү өчен АКШ җирле җитештерүне арттыра. Техастагы Раунд Топ шахтасы кебек проектлар 2027 елга кадәр АКШ таләбенең 20%-ын канәгатьләндерүне максат итеп куя. Шахтада 16 төрле элементтан торучы якынча 130 мең тонналык сирәк очрый торган минерал резервы бар. Ширкәт шулай ук Оклахомада елына 2000 тонна сирәк очрый торган минерал эшкәртә алачак. $100 миллион магнит җитештерү корылмасын төзи. Австралиянең Linus Corporations ширкәте һәм Авропа берлегенең Resilience проекты кебек халыкара партнерлыклар да Кытай читендәге чыганакларны төрләндерүне максат итә. Apple'ның элекке телефоннарыннан сирәк очрый торган элементларның 98%-ын кире алучы Daisy исемле роботы кебек утилләштерү программалары өмет уята, ләкин һаман да әле кечкенә масштаблы. Янә дә кыенлыклар күп. Rand Corporationга күрә үз-үзенә җитәрле тәэмин итү шылбырын кору ким дигәндә 10 елны алачак. Сирәк очрый торган элементлар АКШ-Кытай көндәшлегендә яңа фронтка әйләнсә дә, бу хикәя тагын да зур тарихи барышның өлеше булып тора. 20 гасырда көрәш нефть өчен иде, 21 гасырда исә яртысы үткәргеч, критик минераллар һәм тәэмин итү шылбырлары өчен. Сирәк очрый торган элементлар моннан соң заманча көчнең тавышсыз ягы, яңа салкын сугышның кирәк-яраклары. Хәзер исә түбәндәге сорау туа. АКШ һәм берлектәшләре тирә-як мохитка салынган зыяннар белән очрашырга, миллиардларча долларлык инвестиция кертергә һәм калдырылган структураны дистәләрчә ел буе кабат төзергә әзерме? Альтернатива бармы соң? Хәзерге вакытта монополияны корал буларак куллануны күрсәткән геосаясий көндәшкә дәвам итүче бәйлелек. Бүгенге программабыз азагына якынлашты. Ул ТРТ Global мәкаләләренә нигезләнеп әзерләнде. Nogayca nasihatler. Ayavurlu tınlavuşlarımız bu yuma hem Hz. Peygamber'den bazı mucizeleri baresinde haberlasamız. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye köşüp gelgen vakitta Peygamber'de konak etken Aleyhisselam Ebu Eyyub Ensari Allah razı olsun ondan körgönü bir mucizedi sosu kefte aytkan. Peygamber Aleyhisselam en evvel maga konak gelgende yalnız Allah Resulümen Aleyhisselam Ebu Bekir Sıddık'a Allah razı olsun ondan yetiyek 2 kişilik azana kaybır astı sosu sıylı konaklarga azirlep salgan edim. Peygamber Aleyhisselam o zaman maga aytkan. Medine'de yaşagan sıylı ensar halkından 30 kişidi şakır.
30 adem keldiler, sosu astan yediler. Soňu Allah Resulü aleyhisselam kaytadan emir kılgan. 60 kişi tağa şakır. Sosunlar hem keldiler, aşap toyup kettiler. Artından Peygamber aleyhisselam bir tağa emir kılgan. 70 kişi de hem şakır. 70 tağa davet ettim, olar tağı yediler. Olar aşap bolgan son, tağa kapta az kalgan. Savlay kelgen bäri halk, nav mucizedi körgön son, kötöre Müslüman bolgan. Negedesi ekevine azirlengen su astan, 180 Medineli aşay berip toyganlar. Bereket baresinde bir başka mucizedi. Basta Hazreti Ömer, Ebu Hureyre, Seleme, Ebu Amrat degen sahabedin üykönleri razı bolsun hak olardan bizge kabar bergenler. Bir soğusta ordudun azıkları tevsilip, kötörösü aş kalgan. Nav allerini olar, mecbur kalıp dayanamay, paygambarga aytkanlar aleyhisselam. Hazreti Peygamber aleyhisselam hem sosunlarga dep buyurgan. Eybelerinizde kalgan arzaklar neler bolsa, cıyınızda emir kılgan. Erkim azar birer hurma kollarında kalganlardı, akelip ortaga salgan. En köp akelgen kişi 4 uğuz akel algan. Kelgenlerdi bir kilimge kuya berip toplaganlar. So yığılgan hurmalar Selemedin aytuğunça Allah razı olsun ondan. Anşa oturgan bir eşki miktarınca bolgan. Soňu Peygamber aleyhisselam bereketke dua etip artından em buyurgan. Erkim kabın akelsin. Yugurup ketip bäri kaplarını tolturganlar. Hatta ordu işinde tolmagan kap kalmagan. Sosu mucizedi körgön sahabeden bir kişi nav bereket sebebimen eğer savlay insanlar birgeşe kelge yedi tevsilmeyi yetiye gedi degen sözünü aytkan. Başka bir mucize tağı, başta Buhari, Müslim, Abraylı hadis kitaplarında yazılgan. Nav mucizede bizlerge Ebu Bekir Sıddık'tın radıyallahu an ulu Abdurrahman aytkan. Allah razı olsun ondan. Resulullah'la beraber aleyhissalatü vesselam biz 130 sahabe birge yolga ketken edik. Bäri 4 uğuz undan biraz ötmek yasalıp bir de eşki kesildi. Yalgız ciğer büyürögü otta kebap etildi.
Men yemin etermen ol kebaptan 130 sahabege Peygamber aleyhissalatü vesselam her bir evine bir kese verip dağıtkan. Sonda Allah Resulü aleyhisselam pisken etti eki kapka kuyup aldığımızga saldı. Biz bärimiz toygaşa sosu etten aşadık. Her bir evimiz toygan son sosu az gene arttı. Men tagı sosu astı tüyömgö yüklögön edim. Bir başka misalem Hazreti Cabir Ensari'den rivayet etkeni mine nav hadis bolgan. Bir adem Peygamberden aleyhisselam ayaline aş tiledi. Ol tağı so ademge yarım yük arpa berdi. Hıylı vakit sosu adem ayali em konaklarman su arpadan yasalgan ötböklerden aşagan. Karap tursalar arpa tevsilmeyi turup yatır. Neşe noksan kalgan eken dep sonu ölşögönler. Tek ölşögönleri vakit bereketi em kaşkan. Neşe vakit yegenleri sosu arpa tevsilgen. Ol adem Peygamberga aleyhisselam kelip bolgandı aytkan. Peygamber aleyhisselam em nav sözünü aytkan. Neşe kalgan eken dep ölçümöge yediniz, yaşavınız boyunca sizge daim yeter edi. Keliyek yuma nasip bolsa başka mucizelerde em aytuğdu nasip kılsın bizge Kuday Hak Rahman. Sağlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska dolkının 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tığla koşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Kazan vakıtı bilen saat kişki 8. ortada 42 derece künçağış yönelişdeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West Radio kanalından tığlaylasız. Әлеге biz sizin bilen sağbulaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.